Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлем. Бүгінгі төп темаларыбызга кыскача күзәтү тыңлагыз. Закон бузасың икән сәүдә урыныңнан колак кагасың дигән сүз Шалда киоскларны сүтү дәвам итә. 58-12 йортын 1 сентябрьдә куллануга тапшырачаклар. Башка өлешләр проблемасы кайчан хәл ителер? Үзе тәмле, үзе әйбәт. Тик хәзер бу тәмле суга юл ябылган. Весна бер ширкәтенә күрше бакчачыларны кертмиләр. Шолда 4 сәүдә урыны кимеде. Шәһәрдә законсыз урнаштырылган киоскларны сүтү дәвам итә. Аларда еш кына косметик лосьоннар, халык телендә фанфориклар дип йөртелүче төнәтмәләр сату очраклары ачыклана. Башкарма комитет иң элек киоск хуҗаларына кисәтү ясый. Әмма күпләр табышлы урыннан үз теләге белән колак кагарга теләми. Ел башыннан инде 58 эшмәкәр хезмәт урыныннан колак какты. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. 41-нче комплекста базар янында ук документларсыз 2 киоск урнашкан. Берсендә яшелчәләр сатарга тиеш булганнар, әмма сәүдә урыны буш тора. Икенчесендә лосьоннар яки халык телендә фанфориклар дип аталучы төнәтмәләр сатылган. Күрше йортларда яшәүче шәһәрдәшләр моның белән риза түгел. Я вот лично. Мин чүплек янында ташлап калдырылган фанфорикларны үземдә җыештырам кайчакта. Эшчеләр эскәмиядә дә утыралар, чүплиләр. Плохо, конечно. Бик начар чүплиләр. Без шәһәрне ямьләргә тырышабыз, алар эчеп йөри. Бүген Үзәк районында документларсыз урнаштырылган соңгы киоскларны сүттеләр, әмма бу бөтенләйгә дигән сүз түгел. Тәҗрибә шуны күрсәтә, эшмәкәрләр керемле урыннардан китәргә ашыкмый. Моңа мисаллар да шактый. Мәсәлән, 1-нче комплекста киоскны сүтүдән бер файда да булмаган. Ярты ел элек әлеге урында фанфориклар белән сәүдә итүче киоск тора иде. Аны сүттеләр, әмма бирдә яшәүче шәһәрдәшләрнең проблемалары хәл ителмәде. Эшмәкәр күрше йортта сәүдә итә башлады. Әлеге эшмәкәргә карата 5тән артык беркетмә төзелгән. Шәхси эшмәкәр саткан продукцияны тикшергәннән соң сыекчаның составы косметик лосьонга туры килмәве ачыкланган. Алкоголь инспекциясы хезмәткәрләренә әлеге продукцияны конфискациялау белән генә чикләнергә туры килгән. Хәзер алар документларны судка әзерли. Әлеге эшмәкәрнең яңа шәһәрдә тагын бер киоскы барлыгы ачыкланган. Мы их сносим, они на место их. Без аларны сүтәбез, алар урынына икенчеләрен куялар. Эш бетте дигән сүз түгел әле. Без системалы рәвештә документсыз киосклар юкка чыкканчы эшләячәкбез. Мы будем продолжать. Киоскларны сүтү, сыйфатсыз алкоголь сату бөтенләй туктатылуга китерер дигән ышаныч юк. Хәзер фанфорикларны аяк киеме ремонтлый торган урыннарда, газета, журналлар киоскларында, хәтта кибетләрдә дә сата башлаганнар. Аларның составы гос таләпләренә туры килү-килмәвен ачыклау шактый катлаулы. Моның өчен экспертиза үткәрәләр. Шикләр расланса, товар конфискацияләнә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Алданған өлешчеләр проблемасы кайчан хәл ителер? Бүген шәһәр хакимиятендә шул уңайдан киңәшмә үтте. Сүз проблемалы 58-02 һәм 65-05 йортлары хакында барды. Беренчесендә 300 алданған өлешче санала. Күпчелек эш башкарылган инде. Йортта лифтлар эшли, җылылык, су һәм ут бар. Агарту эшләре генә калган. 58-02 йортын 1 сентябрьгә куллануга тапшырырга ниятлиләр. Остались у нас это офисные помещения. Офис бүлмәләре, подваллар һәм беренче кат кына калды. Иң проблемалысы алар, чөнки бу биналар хуҗалары бүлмәләрне төзеп бетерергә теләми. Сер түгел, без бу йортны алардан башка гына тапшырырга уйлаган идек. 65-05 йорты белән хәл башкачарак. Фон, өлешчеләр һәм башкарма комитет вәкилләре белән аралашырга теләми. Вакытны суза. Шолда барлыгы реестрда 1000 алданған өлешче исәпләнә. Алга таба да мондый проблемалар килеп чыкмасын өчен хәзер прокуратура белән берлектә төзелеш оешмаларында тикшерүләр уздырыла. Комсомол районы хакимиятен моңа кадәр жилком сервис идарә итү оешмасы генераль директоры булып эшләгән Александр Кислов җитәкләячәк. Бүген мэрияда конкурска нәтиҗә ясадылар. Әлеге урынга 3 кандидат дәгъва итте. Нәтиҗәдә 49 яшьлек Александр Кислов җиңеп чыкты. Ул берничә ел төрле оешмаларда җитәкче вазифаларын башкарды. Соңгы 2 елда торак коммуналь өлкәдә эшләде. Яңа җитәкче Комсомол районын төзекләндерүне, биргә яшьләрне җәлеп итүне үз алдына бурыч итеп куя. Шолда Россия Дәүләт Думасына кандидатлар теркәлә башлады. Бүген Әлфия Кагогина үз кандидатурасын тәкъдим итте. Документлар 10 көн эчендә каралырга тиеш. 5 инстанцияда тикшергәннән соң кандидат теркәлә. Әлфия Кагогинадан кала Дәүләт Думасына тагын 8 кеше үз кандидатурасын тәкъдим итте. Аларның әле берсе генә теркәлү узды. Статистик мәгълүматларга караганда шәһәрдәшләрне күбрәк социаль тармакка кагылышлы проблемалар борчый. В общем-то, все то же самое.
Халыкны күбрәк гаделлекне торгызу, шәхси проблемалар, яшәү сыйфаты проблемалары борчый. Сәламәтлекне саклау, белем бирү торак коммуналь өлкә, юллар проблемасына да зур игътибар бирелә. Аларны хәл итү өчен дә күп көч куела. 25-нче комплекста кайнар су турбасы шартлап сусыз калган йортларга бүген ниһаят бәхет елмайды. Чаллы җылылык шелтерләре компаниясе хезмәткәрләре авария орынын төзекләндереп, иртәнге сәгать 6-да берничә комплекска су җибәрде. 63-нче һәм 65-нче комплексларга су бирү өчен төзекләндерү эшләре әле бүген дә дәвам итә. Исегезгә төшерәм, 19 июльдә җылылык үткәрү магистраленә зыян килде. Җир өстенә кайнар су бәреп чыкты. Аварияның сәбәбе исә турбаларның искерүе. Алар урынына хәзер яңа турбалар урнаштырдылар. Весна бер ширкәтенә күрше бакчадагыларны су алырга кертмиләр. Ассорти, бумажник һәм луч ширкәтләре эчә торган суны каян алырга белми. Моңа кадәр алар суга һәрвакыт биргә йөргән. Хәзер бакчачылар аптырашта. Күршеләр арасыннан ник кара мәче үткән? Бу хакта алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Алексей Иванов бүген күрше бакчачылык ширкәтенә бернинди каршылыксыз кергән. Узган елларда ул гадәттәгечә Весна бер бакчачылык ширкәтенә суга килә. Бакчасы күрше Ассортида гына булса да, бу мәйданчыкка үткәрмиләр. В нашем обществе родников нет, так как склона нет. Безнең бакчачылык ширкәтендә шишмә юк, эчә торган су кирәк. Турбадан килә торганы күл суы, аны эчәргә ярамый. Хәзер эссе, сусыз торып булмый. Весна бер бакчачылык ширкәте Ассорти, бумажник, луч ширкәтләре һәм Калиновка авылы белән чиктәш. Алар барысы да эчә торган суга бирергә йөри. Бакчачылар каршы булмаган. Барыгыз да килегез суга. Моннан да яхшы су юк. Үзе тәмле, үзе әйбәт. Хоть салкын кигә, хоть чәй куярга. Чәй дә бик яхшы чыга. Пожалуйста, течет же, бесплатно, счетчик не считаю. Весна бер бакчачылык ширкәте җитәкчелеге дә су алуга каршы түгел, ләкин халык күп килә, тар урамнарда машиналар бөкесе хасил була. Өстәвенә шишмә тирәсенә чүп ташлыйлар. Кешеләр киләләр дә урлашып йөриләр, барысын да рәттән кертә алмыйбыз. Их просто предупредили. Без аларга кисәтү генә ясадык, бик соң кичке якта гына килсеннәр, яисә иртән, без аларны кертәбез. Весна бер бакчачылык ширкәте закон бозмый, суга юл ябылмаган, керү ирекле, әмма хәзер суга билгеле бер вакытларда гына килергә мөмкин. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар. Инде берничә көн дәвамында Чаллы өстендә томан һәм сөрем тора. Бу бер безнең шәһәрдә генә түгел, бөтен Татарстан буенча шулай. Хәтта күрше Пермь, Свердловский, Удмуртия өлкәләрендә дә шушы хәл күзәтелә. Белгечләр әйтүенчә, аның сәламәтлеккә куркынычы юк. Экологлар һаваның чисталыгын көн саен тикшереп тора, нормадан тайпылыш юк диялар. Гидрометеорология үзәгендә моны төньяк көнчыгыш районнарда булган янгыннарга бәйлиләр. Ханты-Мансийск, Коми якларында көчле янгыннардан соң һава үтә күренмәле элпә белән капланган. Якын арада яңгырлар көтелә, шуннан соң томан да юкка чыгарга тиеш. 27 яшьлек шәһәрдәш экстремизмда гаепләнә. Аңа карата Россия җинаять кодексының 282-нче маддәсе нигезендә эш кузгатылды. Ират социаль челтәрдә милләтләр арасында ызгыш уятырлык фотосурәтләр, аудиоязма һәм видеороликлар урнаштырган. Хәзер материаллар шәһәр судына җибәрелде. Экстремизмны булдырмау өчен профилактика мөһим дип белгечләр. Бу көннәрдә республикада лагерьларда нәкъ шушы эш барада инде. Балалар өчен экстремизмны кисәтүгә багышланган квест уеннары оештырыла. Бүген әлеге чара Солнечный һәм Крылатый лагерьларында үтте. Вы пришли на станцию, где нужно танцевать. Вот здесь есть прекрасные листочки. Возьмите один, который вы хотите. Балалар алдында шактый катлаулы бурыч тора. Алар 2 минут эчендә Мексика биюен өйрәнергә һәм биеп күрсәтергә тиеш. Өстәвенә төрле халыклар мәдәниятенә багышланган кроссворд чишәргә. Тик беркем дә югалып калмады. Квест уен балаларга ошады. Проходили разные задания. Вот. И все. И станции всякие, бегали везде. Там к солнечному мальчику ходили, к золотому, в смысле, мальчику ходили. Вот. Мне понравилось очень. Разучил новый танец, и мне понравилось это задание, потому что мы подготовили 2 танца. Нарисовать плакат, чтобы люди не жертвовали своей жизнью. Бусы инде башка уен. Экстремизмга каршы квестта барлыгы 10 станция. Алар төрле темаларга багышланган. А моя игра называется «Конкурс плакатов». Минем уен плакатлар бәйгесе дип атала. Балалар яшьтән үк тормыш кадерен белергә һәм башкалар гомерендә бәяләргә өйрәнергә тиеш. Кызлар һәм малайлар уенда бик теләп катнашты. Төрле идеялар да тәкъдим иттеләр. Бүген квестта барлыгы 500 га якын бала. Алар барысы да бүген Солнечный һәм Крылатый лагерьларында ял итә.
цель донести то, что мы одна страна, мы один народ. Biz балаларга үзебезнең бер ил бердәм халык икәнебезне җиткергә телибез. Татарстанда 170 тан артык милләт яши. Аларның һәрберсенең үз традицияләре бар. Шул ук вакытта квестта террорчылык һәм экстремизмга каршы пунктларда күренә. Лагерьларда квест уен без ул тынычлык дип аталган яшьләр программасы нигезендә тормышка ашырыла. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, төрле милләтләргә ихтирамлы мөнәсәбәт кешегә балачактан ук сеңдерелергә тиеш. Шолда ярты ел эчендә 300 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларда 4 кешенең гомере өзелде. 400-гә якынны төрле тән җәрәхәтләре алды. Бүген бу саннар тагын бер кат юл хәрәкәте иминлеге инспекциясында үткән матбугат конференциясында яңгырады. Авариялар күп вакыт юлда дистанцияны дөрес сайламаудан, тизлекне арттырудан килеп чыга. Җәй җитү белән җәяүлеләрнең дә игътибары кими. Бу бигрәк тә балаларга кагыла. Алар еш кына тиеш булмаган урыннардан чыга, яисә велосипедта йөргәндә кагыйдәләрне үтәми. Инспекторлар әйтүенчә, юлларга салынган ясалма киртәләр аварияләрне киметергә булыша. Алар быел тагын 60 урында ясалачак. Нигездә балалар бакчалары һәм мәктәпләр янында урын алачак. Шулай да шәһәрдә авария булу куркынычы зур булган урыннар шактый кала бирә. Шәһәребездә юл транспорт һәлакәтләренең саны күп була торган урыннары алар 44. Бүгенге көндә шуларның берсе ул Сөембикә белән Халыклар дуслыгы проспектлары киселешкән урын. Шуңа күрә машина йөртүчеләргә без тәкъдим итәбез әлеге урыннарда тизлекне, юл йөрү тизлеген арттырмаска. Бүген Кытайда Ефәк юл ралли рейдының 12-нче этабы төгәлләнде. Нәтиҗәләр куанычлы. Йөк машиналары ярышында беренче булып Эдуард Николаев экипажы килде. Икенче орында Айрат Мәрдиев. Өченче баскычта шулай КАМАЗ мастер-пилоты Дмитрий Сотников. Ә лидер булып барган Голландияле узышчы Мартин ван ден Бринк 12-нче этапта нибары 4-нче булды. Ул безнең узышчылардан 20 минутка калыша. Генераль классификациядә урыннар үзгәрде. Хәзер гомуми нәтиҗәләр буенча беренчелек Айрат Мәрдиевта. Икенче урында Дмитрий Сотников, Мартин ван ден Бринк өченче баскычта. Иртәгә исә узышларның 13-нче этабы көтә. Махсус участок 367 километрны тәшкил итәчәк. Исегезгә төшерәм, узышларның тагын 3 көне калды. Финиш 24 июльдә Пекинда булачак. Шәһәрдәшебез Илнур Закарин да сөендерә. Катюша командасы велоузышчысына Тур де Франсның 10-нче тау этабында тиңнәр табылмады. Ярышлар Швейцарияның Альп тауларында үтте. Финишка кадәр 5 километр калгач, Илнур көндәшләрен узып китте, беренче урынны яулады. Дөрес, бу җиңү алы егетенә җиңел бирелмәде. Ул май ахырында Giro d'Italiaның 19-нче этабында имгәнде. Шулай да тиз арада тернәкләнеп Тур де Франста катнаша алды. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, Илнур Закарин, Павел Кочетков һәм Сергей Чернецкий белән берлектә Рио-де-Жанейрода үтәчәк Олимпиадада Россия данын яклап катнашачак. Уеннар 5 августта башлана. Бүгенге менә шулар, шәһәр яңалыклары белән сез tvchannel.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә таныша аласыз. Иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.